Ти-ти-ти, күрмим анда тавык. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Күрмәдеңме тавык? Иптәш, сез револьвер Гайнетдинович түгелме? А? Револьвер Гайнетдинович түгелме? Үзем, үзем. Тавык фабрикасы директоры. Ти-ти-ти, әйе. А, менә как раз Ти-ти-ти-ти-ти. телевидениедән сездән Ти-ти-ти-ти. интервью аласы бар иде. Нәрсә аласы? Интервью. А, ит дип торам. А, сез нәрсә куып йөрисез соң әле? Нәрсә куып йөрисез? Тавык, тавык куам. Нинди тавык? Бу тавык күргәнең юкмыни? Безнең селекционерлар яңа төрле тавык уйлап таптылар. Ну, Теге Африка страусы белән авыл тавыгын куштылар да. нәрсә килеп чыкты? Кем белгән әле, өч ел тотып булмый бит инде хәзер. Юк, ул страус булгач, ит өчен дип үстерелгәнме соң инде? Ит. Менә бит ите дә бик тәмле булырга тиеш диләр дә. Күкәй дә сала диме? Бу салырга тиеш. А, күргән юк. Күргән юк бит, тотып булмый. А. Ә сез кемсең? Мин әйтеп торам, телевидениедән корреспондент, CBC телевидениесе. Кайдан? CBC. Шулай диләр. Әйе, менә бит әнә камера төшерә. Вот, менә елмаеп шулай иттереп, әйе. Нишләп тешегезгә нәрсә булган? Теш төшә, хөкүмәтнеке теш. Ә нәрсә булды ул тешкә? А? Нишләп төшә? Бу безнең профессиональный болезнь, тавык боты ашаганнан инде. Ну, тавыклар ни хәлдә соң болай? Тавыклар нормально, ну, хәзер өч көнгә бер генә ашатабыз. Ә ничек ачтан үлмиләр соң алар өч көнгә бер ашап? Соң менә син ничә ай зарплата алганың юк? 4 ай алган юк. Соң син күнеккәч, алар да күнекте инде. Шулаймы? Ач торгач алар күкәй салалармы соң? Салалар, ну күкәй бик странный чыга. Ничек странный? Әйе, сарысы юк һәм печатьсез. Ничек инде ул? Ә, печатьне кем сугадыр? Әтәчләр сугадыр иде. Ә, ашамаган әтәч печать суга алмый инде, димме? Менә печатьсез чыгалар инде нишләп. Ә, сарысы да юк. А? Сарысы да юк. Сарысы юк, ага гына менә. Ага, ага. Ярар, ярар, ярар. Револьвер Гайнетдинович, ни инде тавык ите болай бардыр бит. Нәрсәгә? Мин әйтәм, соңыннан бер ике кило миңа да. Керерсең, обычный журналистлар миңа кереп җитмиләр, шуннан алып кына китәләр. Ә, менә очраштык бит инде. Соңыннан әйтерсез инде завскладка. Ярар, Бер өч кило. Алырсың, ярар. Рәхмәт. Әле төшермидер бит. Юк әле, менә хәзер башлыйбыз. Так, тәртип, эшләпәгез тәртип, галстуклар. Так. Так, әй, җылмаеп, җылмаеп, матур иттереп. Бик җылмаеп булмый инде. Ярар, ярар, төшмәс әле, әйе. Кадерле тамашачылар, менә мин тавык фабрикасы директоры Револьвер Гайнетдинович белән сөйләшеп торам. Әйе, мин сезгә бер генә сорау бирәсем килә, Револьвер Гайнетдинович, нәрсә ул тавык? Җавап бирегез. Тавык әле, тавык ул хайван инде ике аяклы. Что син, тавык күргән юк, что ли? Жо, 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 жо. Револьвер Гайнетдинович, бетте ул теләсә нәрсә эфирга сөйләшә торган чор. Цензура бар хәзер, аңлыйсыңмы? Шуңа күрә теләсә нәрсә сөйләшмибез. Болай килешәбез. Мин сездән сорыйм, нәрсә ул тавык дип, сез миңа әйтәсез, тавык әле ул күкәй генә түгел, ә кило-кило ярымлы, тиз үзләштерелешле, файдалы диетик ит тә. Шушыны язабыз да, мин теге 3 кило тавыкны алам да и кайтып китәм. Килеш. Әй, давай. Так, револьвер Гайнетдинович, нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй түгел, тавык күкәй түгел. Ну, тавыкның күкәй түгел икәнен җан кисәген бала чага да белә. Тавык әле ул күкәй генә түгел дип китә җөмлә. Да, әйдә, игътибар белән. Так, нәрсә ул тавык? Пошел ты. Пошел, тавык күкәй генә түгел әле. Син аның пошелын әйтәсең. Әле жаңа үзең әйттең бит. Мин пошел операторга яза башладык дидем. Так, давай, револьвер Гайнетдинович, нормальный гына җавап бир дәйме, все, кайтып китәсе бар минем. Так, внимание, так, нәрсә ул тавык? Давай! Давай, тавык күкәй генә түгел әле. Аның давайын нигә әйтәсең? Мин операторга әйттем бит давай дип. Кара әле, револьвер Гайнетдинович, нервымда уйнама, әйме? Давай, әйбәт кенә әйтәсең. Язабыз, китәбез. Все, нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле. Тырышлы. Әйдә әле, әкрен генә әйт әле, үзләштерелешле. Үзләр үзләштерелешле. Менә бит ничек матур. Так, давай. Нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, 2-3 килолы диетик файдалы тавык ите дә. Нинди 3 кило, нинди 3 кило? Кая күргәнең бар синең 3 килолы тавык? Ник бездә бар ул 3 килолысы да? Ну аның 3 килолысын син генә ашыйсың бит, халыкка кило ярымлы зәңгәрен чыгарасың бит син аның. Хәзер мин 3 килолы тавык була дип шалтыратсам бит, миңа телевидениегә шалтыраталар, кая 3 килолы тавык дип. Кара әле, син мин әйткән тикесне әйт, кило-кило ярымлы диген, аңладыңмы? Давай, сарык булма, җан кисәгем. Давай. Так, нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило, кило ярымлы файдалы диетик сарык ите дә. Нинди сарык ите? Каян сарык ите булсын тавык итендә? Әле яңа сарык дидең бит! Мин сине сарык дидем бит! Мәле, син корреспондент, мин директор бул, әйдә әле. Әйдә. Уф, җанга тидем син. Нәрсә ул тавык? Тавык, тавык. Синнән сора! Син корреспондент, мин директор. Репетиция. Нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштереш, тереш. Тиз үзләштереш дигән дуңгыз. Дөрес. Давай. Давай, давай, автомат Гайнетдиныч. Минем вакыт чыкты, нервыларым какшады, име? Давай, җөмләне әйтәсең, язабыз. Давай, нәрсә ул тавык? Тавык әле ул күкәй генә түгел, ә тиз үзләштерелешле, кило, кило ярымлы, файдалы диетик ит тә, җон да. Нинди җон, нинди җон, ә? Каян җон чыкты тагын? Тавык җоны! Син үзең җонлы пулемет Гайнетдиныч беләсең килсә! Кадерле тамашачылар, бу интервьюны язганда без әтәч, әтәч куып йөргән чагында.